Хайырлы кич, хөрмәтле телевизор караучылар. НТР каналында сез көн темасы тапшырын карыйсыз. Студияда сезнең белән мин алып баручы Гөлназ Кашаева. Бүген безнең тапшыруыбызның кунагы. Татарлар һәм төрки халыклар Милли конгрессы президенты Рөстәм Фәиз улы Ямалиев. Хайырлы кичләр. Хайырлы кич. Рөстәм Фәизович, Түбән Камада Татарлар һәм төрки халыклар Милли конгрессының Кама Оръягы зонасы филиалы ачылды. Бу эштә сезнең тырышлыгыз бик зур. Мәктәпләр буенча йөрдегез, актив татар яшьләрен берләштердегез. Менә шуның турында сөйләп китсәгез иде. Мин бит Мәскәүдә 26 ел торам. Мин үзем монда мәктәп укыдым, монда инде комсомолда эшләдем, монда минем дуслар күп, монда минем әни тора. Мин монда инде килгәч инде без конгрессны бер ел элек ачканда, аны инде ачканда Минюс белән ул бәйләнгән. Без Нижнекамскийның филиалын аның ачтык бер ел элек инде. Казанда, Чаллыда, Уфада безнең филиаллар бар инде. Кыягазда теге Минюска инде. Но эш Нижнекамскийда әле башланмады. Менә без инде ул хәзер 2 ел инде, мин хәзер практически bütün мәктәпләрдә булдым, bütün колледжларда булдым. Менә монда, значит, бик яхшы фикердә калдым мин. Менә һәрбер мәктәптә, һәрбер колледжда бар шундый энтузиаст, бар татар теле саклайбыз, татар телен онытмайбыз, югалтмайбыз. Барыбер инде менә шундый эш алып барыла. Менә мин бит күп шәһәрдә булам инде Россиянең. Менә кайбер җирдә ул менә мәсьәләләр бик авыр бара. Монда безнең бик яхшы үстимәсен, менә мәктәптә дә, колледжларда шулай. И менә мин 2 ел инде менә без шундый эш алып барабыз. Без яшьләр бит алар барсы да яхшы яшьләр. Менә алар арасында бар шундый яшьләр, кем татар тел турында, татар милләт турында, аларның иштә күбрәк менә шул рухлары, миллилик, менә шул алар тирәнрәк бу сорауларны уйлыйлар үзара. Менә нәрсә ул татар тел, нәрсә ул татар милләт, шуларны ныграк иштәлек фикер йөртә торган яшьләрне без шуларны инде хәзер җыярга исәп. Менә без аларны җидек коверда, 2 көнлек. Без анда җидек 35 кеше, ул 35 кеше ул сайлаган кеше. Теге урысча әйткәндә селекция. Менә шул 35 кеше арасында безнең инде уйлауча, аларның арасында киләсе Рустам Нургалиевич Миниханов та бар. Алар арасында Фандас Сафиуллин бар. Алар арасында Индус Тагиров бар. Менә шуларны белеп инде, аларны киләчәктә үстереп, бергә алар белән аралашып, бик менә 10 елдан, 20 елдан безгә шундый менә татар телен алып бара торган, кешеләргә сөйләй торган, менә татар телен шундый идеолог дибез инде. Менә шундый кешеләр киләчәктә бик кирәк. И менә аларны без хәзер үк сайлап и үстергә тиеш. Бу оешманың рәисе итеп кем билгеләнде? Менә безнең Нижнекамский яшьләр белән без гел элемтәдә инде. Менә безнең ел сайын Нижнекамский яшьләре безгә килә кунакка, безгә алар безнең чараларны күрәләр, безнең эшне күрәләр. Менә соңгы тапкыр менә бер ел элек делегациядә килде Дауд дигән бер малай, аңар 15 яшь. Менә без инде уйламаган шундый яшь дип ул үзе намазда. Менә ул татар иштә, ул татар рухлы, татар иманлы, татар шундый бик сәләтле малай ул. Менә ул безнең штаб белән бәйләнгән, хәзер күп кеше белән аралаша ул анда. И ул без инде пока менә аны җитәкче, исполнительный директор дибез инде, менә без шул бу эшне монда Нижнекамскийда алып барырга тиеш инде. Аның ярдәмчесе була Диана. Диана уже 5 ел безнең белән элемтәдә безгә күп килгән бар аның инде. Диана ул эшләй коверда. Менә ул тоже ул уникаль кеше инде, менә ул яшьләргә бик тәэсир итә, бик алар белән эшләй. Менә без җыелдык 35 кеше. Ул аларны таныштырды башта, дуслаштырды, туганнаштырды. Менә алар уже 1 жарты сәгатьтән гел дуслар инде. Менә бу 35 кеше
әйтик яшьләр, бу оешма нинди сораулар хәл ителәчәк? Менә без аларны җыйдык. Без аларга үй эшен бирдек. Менә без алар белән тагын июньдә хәзер башта җыелабыз. Үй эше нинди? Һәрберсе 2, 3, 4 кеше шундый татарча рухлы иманлы кеше таба алып килә безгә. Шулар, значит, безгә нәрсә белән шөгырьләнергә, нәрсә андый аларга кызык, нәрсә алар телейләр. Менә шундый аларның фикерләрен җыеп инде без бер айдан шундый план төзибез. План. Һәм инде максат куясыз. Максат куябыз. Безнең 2 зур максат. Беренчесе татар телен, татар милләт сакларга, безнең борынгы гадәтләрне сакларга, икенче безнең татар менә бу оешманың кешеләрен, татар активистларын, кадрларны инде ничектер үстергә, профессионально, финансово, политически инде менә шундый аларга ниндидер юл ачарга инде. Менә мин эшләдем күп җиллар комсомолда. Менә без әйтсәк, яшьләр шулай эшләгез, шулай йөрегез, шулай сөйләшегез дип, ул булмай. Менә ул иштән инициатива чыкса, менә ул була. И общественный эшнең аның бит ул башлана. Ә ничек ул бара, и ничек ул киләчәге аның башта аны әйтеп булмай. Бу бит завод түгел, без бит әйбер чыгармайбыз. Моны бит бу бит кибеттә түгел әйбер сата торган. Бу кирәк, монда инде нәрсә ул килеп чыгар, бүтән нәрсә бу инде тора менә бу яшьләрдән. Ничек ул барыр? Менә сезнең җыелыш узды. Татарча беләләрме яшьләр? Һәм сез канәгать калдыгызмы? Менә сезнеңчә. Ну, без монда башта алар белән сразу сөйләштек. Практически монда бит җыелды кеше, татар телен белә торган, аңлый торган. Монда бик берничә кеше бар, шигырь сөйләй торган. Монда берничә кеше бар, шигырь яза торган. Бу бит татарның иң шундый теге милләт яшьләре җыелды монда. Сөтсте коймак дибез инде да. Безнеңчә инде без безнең җыелыш татар телендә бардымы? Җыелыш и сөйләшү без сразу сөйләштек. Полностью татар телендә барды. Менә Идиана да, Дауд да, алар бик яхшы татар телен беләләр. Значит, монда сез уйламагыз, что без бу яшьләрне Мәскәүгә күчерергә уйлыйбыз дип. Да? Потому что бу уникальный яшьләр. Мәскәүгә буларны без күчерсәк тә, biz, конечно, алар анда укысалар да, барбыр без аларга шундый фикер, сез Мәскәүгә барасыз, анда өйрәнәсез, анда укыйсыз, аннан соң өйгә кайтып, үзегезнең төп шәһәрдә, үзегезнең туган шәһәр, туган җирдә, аннан соң сез файда дәвам итәсез и файда китерәсез монда дип, без алар белән гел шундый формада сөйләшәбез. Менә зур максат итеп куя бит инде. Төп максат Милли конгрессының. Ул татар телен саклау, шулай бит бүгенге көндә. Менә моңа ничек ирешергә сезнеңчә? Ничек ирешергә? Менә монда Нижнекамскида бар бик яхшы эшләй торган Нижнекамский конгресс. Андый конгресс бүтән шәһәрләрдә юк. Менә, значит, конгресс бик яхшы эшләй. И ак калфакта, яшьләр дә, бүтән жактан да. Ну, менә без монда теге алар жактан инде көннәшү теге нитү булмасын, без жаңа формалар, жаңа резервлар, жаңа кешеләрне монда кертәбез, жаңа фикерләр безнең. Без Мәскәүчә менә монда нинди чаралар үткәрергә, нинди фикерләр булсын дип, без шундый жаңалык кертергә исәп инде. Сез Мәскәү татарлары штабында да җитәкчелек итәсез, шулай бит? Мәскәү татар оешмасы үсә барамы? Аның хәлләре ничек? Ну, без менә үстердек, безнең хәзерге менә бүген көндә 13700 кеше бар, менә гел безнең белән аралаша торган. Без күбрәк инде без соцсетька, вот соцсетьне без көн саен аны үстерәбез. Көн саен. Менә безне көнгә карай 80-ннән 100 меңгә кеше. Без һәр көнне
YouTube'da чыгарабыз 2-3 ролик. Bütün роликлар безнең милләт роликы, мусульман ролик да. Менә шул интернетта biz менә үстерүне гел аның турында без уйлыйбыз. Абылай менә чараларга безнең кемдер өйләнә, безнең менә штабта 15-20 пар була да өйләнәләр, балалары була инде, кайбер кеше инде ничектер эшкә кереп нитә жаңа кеше килә безнең. Менә шундый безнең шул 13700 бар, шулар, наверное, ул сон үсмә, шул сон ул, но кешеләр үсеп булай алмашып бара. Но без менә тырышабыз теге качество турында. Количество юк, сон, качество, нинди алар кешеләр, нинди аларның максатлары, нәрсә уйлыйлар, нинди фикер йөртәләр. Менә безгә качество, менә һәрбер татар яшьнең башына кирип булмый, но оның алгыра белән сөйләшеп инде менә аларга тәэсир итеп, менә алар белән менә эшләйбез без менә шулар һәрберсе белән шулар белән. Рөстәм Фәйзович, милләттәшләребезгә сездән теләкләр рәхим итеп. Теләкләр, әйдәгез бүген татар телевидениены карай башлайбыз. Безнең бик яхшы бит, менә элекке андый заманында юк иде. Менә ничә канал безнең татарча телевизорны карай башлайбыз. Гаиләләрдә татарча сөйләшә башлайбыз. СМС яшьләр татарча җибәрәбез. Үзара татарча сөйләшәйек, менә җыелгач без бар һәрбер чарада инде уйлыйбыз. Нәрсә ул татар милләт? Нинди безнең киләчәк? Нинди безнең тарих? Нинди безнең кешеләр бар? Менә Нижнекамскида гына татар инде. Шулай итеп, менә мин шундый фикер белән, шундый шаныч белән, менә мин шундый безнең милләттәшләргә әйтерем. Зур рәхмәт сезгә шушы әңгәмә өчен. Килгәнегез өчен вакыт табып безгә. Һәм инде сезгә безнең милләтебезне кайгырткан өчен, аның үстерүгә хезмәт, зур көч куйганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар һәм сәламәтлек. Яра, рәхмәт, исән булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәм. Бүген безнең тапшырыбызның кунагы булды Татарлар һәм Төрки халыклар милли конгрессы президенты Рөстәм Фәйз улы Ямалиев. Исән имин булыгыз. Сау булыгыз.